الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, biz o'tgan darslarda, hadis darslarında olib ketdik. Shu sabrlilikning, tuzimlilikning fazilatin, ham shulay yo'q, nindigina bala qazo kelmasin, nindigina problema yo'q. Shu problemalar aşağı Alloh Taala bizning gunohlarimizni yorliqli, g'afur etib, poklanamiz dedik. Ham shunchalik sinov og'ir bo'lirga mumkin, kishi tuza olmasga mumkin. Ham o'zin bu dunyodan ketishni umid eta boshlaydi. O'lsam, bu dunyodan ketsam, menga xayrliroq bo'lar edi. Hatto shunday xatlik shikka jeta, qo'y bir kishi endi o'zini qo'lda sola. Suitsid yasay, shulay bi. Mana dinimiz islom mana bu o'zingga o'lim umid etuvdan, o'zingga o'lim tilovni tiya. Ham birakda o'zingga qo'l solu, hamda veningni qon tomirlaring kesuvmi, osilunumi, og'u o'shimi ham boshqa o'zingni o'tira turgan, o'zingga ziyon keltira turgan gunohlardan Alloh taolo bizni tiydi. O'zingni o'tiru, u zo'r gunohlardan. Hali o'tiru nindi zo'r gunoh. Hatto dinimiz tiya o'zingga o'lim tilovnida. Chunki agar balo qazo keldi ekan, demak sen Alloh taolaning taqdiridan qanoat tug'il. Sen o'zingda shu sabrlik sifatini bildira olmading. Shunga mana bugun darsda biz shu Buxoriy va Muslim jildida keladigan hadisni olib ketirmiz. Nishlarga keraksin, shunday zo'r balo qazoga erishsak, kishi o'zini o'lim tili boshlarga mumkin ekan, u nishlarga tegish. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi: "La yatamannayanna ahadukumul maut li durrin asabahu." Sizning biraringizga biror balo qazo erishayotganda, nima? Ya'ni shu baxtsizlik erishu sababli kishi o'zini o'limni tilamasin. La yatamannayanna, ya'ni umid etmasin, tilamasin o'limni o'zini. Problema yo'q sababli. Fa in kana la budda fa'ilan falyaqul: Allahumma ahini ma kanat hayatun khayran li wa tawaffani idha kanat wafatu khayran li. Agarda endi bu anga qutulg'isiz bo'lsa-da, shunchalik kelib chiqdi ekan endi, nima? Mana shunchalik zo'r avliqqa yo'liqdi ekan-da. Ham shu tilakni o'zinda buldirasa kelay ekan deydi, mana bir qo'yada bora olmaydi. Bular turmushda shunday qo'rqinish, sinovlar. So'lama yaqiningni yo'qotasan anda yoki biror qota shir bilan og'irtasan, tuzib bo'lmay. U vaqtda endi ruxsat etiladi, mana shunday duo aytirga deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi. Aslida tiyu o'zingga narsa o'limni tilarga yaramaydi. Agarda endi mana shunday shikka jetding ekan, mana bunday duo qilirga yarar ekan. Endi Allahumma ahini makanan hayatun khayran li. Ey Alloh dey, agarda shu bu turmushda yashov menim uchun xayrli bo'lsa-da, menim umrimni saqlasin dey. Va tawaffani idha kanat wafatun khayran li. Agarda o'lim menim uchun xayrli bo'lsa-da, ya'ni shunday bu dunyo mashaqqatidan qutulasan ekan, o'lgach endi qabrda rahatlanib sen endi jannat baqchalarini qarab yol etib yotasan ekan, bu vaqtda narsada menga o'limni erishtirdi. Agar o'lim menim uchun xayrli bo'lsa-da, menga o'limni erishtirdi. Mana bunday duo qilirga yaray. Qo'y vaqtda agarda biror nindi balo qazo erishsa. Ne için musulmon kishisi o'zini o'lim tilarga tegish tug'il. Chunki agarda bu dunyoda yashay borar ekan, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Og'irlikdan so'ng yengillik, hech cheksiz og'irlikdan so'ng yengillik keladi. Turmushimiz har vaqtda bir nechta gil bilan mashaqqat ortidan mashaqqat etib bormay. Og'irtularda bo'lar,
бәхетсезлекләр дә була, проблемалар да була, юл фаҗигаләре дә була, һәм башка сынаулар була. Әмма ул һәр вакыт бармый бит. Һәр вакытта проблемадан соң чыгу юлы килә, проблемаларыбыз шишелеп китә, бәхетсезлектән соң бәхет килә, авыртудан соң сәламәтлек килә. Һәм кеше яши икән, ул тәүбәләргә килеп, күбрәк изге, игелекле, хәерле гамәлләр кылып кала ала. Шулай итеп, ул үзенә әҗер-савапны тагын да күбрәк арттыра ала. Ул бит инде үз-үзенә кул салды икән, үлем өмет итте икән, үлеп китте икән, все киселде, туктап кала. Ул үзенә яхшылык кыла алмый. Әгәр дә Аллаһ гомер бирде икән, сабырлылык белән шушы сынауны үтте икән, ул бит намазына да басала, тәүбәгә дә килә, садака да бирә, хаҗ да кыла, ураза да тота, ятимнәргә дә ярдәм итә, туганлык җепләрендә ныгыта. Ни өчен безгә үлем теләргә ярамый? Чөнки изгелек кылуны син дәвам итә аласың. Әгәр дә шундый күтәрә алмаслык сынау килде икән, әмма күтәрә алмаслык дип әйтү менә монда шулай хата. Ни өчен? Аллаһ Субхаһу тәгалә Куръанда әйтә, Бакара сүрәсендә: "Ла юкаллифуллаһу нафсан илля уз'аха." Аллаһ Тәгалә бер кешегә дә күтәрә алмаслык йөкне йөкләми ди. Әгәр дә безгә шушы сынау килде икән, димәк, без аны күтәрә алабыз. Әйе, безнең тәҗрибә аркасында, безнең гыйлем җитмәү аркасында без аны уйларга мөмкинбез. Бу минем өчен бик авыр, мин моны күтәрә алмыйм. Юк. Аллаһ та җибәрде икән, димәк, без моны түземлелек белән үткәреп җибәрә алабыз. Шуңа да берәр мәшәккатькә бәла-каза ирештек, Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Аллаһумма инни ала сабри алейхи. Раббым, миңа шушы сынауны сабырлык белән синең тәкъдириңә риза булып, канәгать булып чыгарга язсын дип. Раббым, сабырлык бирсәң иде. Шу бәла-казаны чыгарга, үтәргә, түзәргә. Кайбер кеше уйлый бит шушы проблемаларга юлларга да, әгәр дә үлсәм, бу проблемадан котылам дип. Без бит белмибез. Бәлки үлем безгә күпкә хәерсез булырга мөмкин. Бер газаптан тагын да катырак газапка күчергә мөмкин без. Чөнки үз-үзеңне үтерү зур гына һәм аның газабы бик каты булачак. Һәм нәрсә белән үз-үзеңне үтердең? Ахирәттә дә, кыямәт көнендә дә шуның белән сине газаплаячаклар. Бухари җыентында бер хадис бар бит. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям кеше нәрсә белән үз-үзен үтерә икән, шуның белән кыямәт көнендә аны ахирәттә газаплаячаклар ди. Чөнки шуңа күрә үләм икән, үз-үземә кул салам икән, бу дөньяның мәшәкатеннән котылам дип уйлау ул дөрес түгел. Чөнки бер газаптан икенче газапка гына күчергә мөмкин без. Шуңа күрә киресенчә безгә өмет итәргә кирәк. Нишләргә? Тормышны, гомерне дәвам итүне. Күбрәк хәерле гамәлләр кылыр өчен. Әле бу бит күрсәтә, тәкъдиргә дә иман китермәүне. Ягъни тәкъдиргә иман китерүебез заиф була. Чөнки нәрсә генә ирешмәсен, Аллаһ Субхаһу тәгалә тәкъдире белән килә. Әгәр дә без риза түгел икән бу проблемадан, димәк, без Аллаһ Субхаһу тәгаләнең тәкъдиреннән риза булмаган булабыз. Сабыр итмәгән булабыз Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә. Бу шулай ук бик куркыныч гамәл. Шуңа да үзебезне менә бу хәерлелектән мәхрүм итмәс өчен киресенчә хәерле тормыш сұрау кирәк. Әле менә тормыш сораганда да бәрәкәтле, хәерле тормышлар сорау кирәк. Раббым, гомеремне озын итсәң дип кенә түгел. Раббым, бер Аллаһ, бәрәкәтле, хәерле, үзеңә итәгать итә торган, үзеңне хакыйкый илаһ итеп алып, үзеңә генә гыйбадәт кыла торган, изгелекләр кыла торган бәрәкәтле тормыш бирсәң иде дип. Менә шундый дуа белән Аллаһ Тәгаләдән озын гомер сорарга кирәк. Бары тик озын гомер генә түгел. Чөнки кеше озын гомер яшәргә мөмкин. Әмма бөтен 90 яшендә, 80 яшендә аны гынахта үтәргә мөмкин. Һәм аның бу тормышы озын гомер булуына карамастан хәерле тормыш булмаска мөмкин. 90 яшькә хәтлек, 80 яшькә хәтлек хәмер ичеп яшәүчеләр дә бар. 80 яшьтә дә эчеп үлүчеләр бар. Шулай бит.
караклар да бар, гайбәт сатып, бухтан сөйләп, кеше араларын бозып йөрүчеләр дә бар, кешенең намусын пычратып йөрүчеләр дә бар, рәнҗетеп йөрүчеләр дә бар. Нинди хәерлелек андый тормыштан. Әгәр дә син бит күбрәк гөнаһ кылган сайын газабы катырак булачак ахирәт көнендә. Күбрәк эшләгән сайын күбрәк газап була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән гомер сораганда да без сорарга тиеш без хәерле, бәрәкәтле тормыш. Озын, бәрәкәтле, изгелек кыла торган, иманлы тормыш сорарга кирәк. Һәм менә бу дугада да бар. Без белмибез киләчәктә нәрсә буласын. Шуңа күрә үлем белән ашыгырга ярамый. Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәкме? Үлемне безне бу тормыштан алуны, җанны алуны ашыгырга кирәкми. Чөнки кабатлап әйтәм, тормышыбыз безгә изге гамәлләрне арттыруга сәбәп булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә нәрсә хәерлек ул аны белә. Шуңа да менә дугада да Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте: "И Раббым, әгәр дә тормышым миңа хәерле икән, яшәт. Тормышымны, гомеремне дәвам иттер." Чөнки Аллаһ Тәгалә белә нәрсә безгә хәерле, нәрсә безгә хәерсез. Әгәр дә чынлап торып тормыш минем өчен начар икән, әгәр дә анда тагын да күбрәк гөнаһлар кылып, тагын да бузыклыклар кылып, ахирәттә күбрәк катырак газапка илтә икән, нәрсә дип дуга кылды? Әгәр дә үлем минем өчен хәерле икән инде ди, мине бу дөньядан алсаң иде дип дуа кылырга рөхсәт итте. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә белә нәрсә безгә хәерле, нәрсә безгә хәерсез. Намл сүрәсендә 65-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә бит: "Кул ла я'ламу ман фис-самавати вал-ардил гайба илля-Аллаһ." Кем ди күкләрдә һәм җирләрдә һәм яшерен гыйлемне генә белә ди. Бары тик Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә генә ди. "Ва ма тадри нафсун маза таксибу гадан." Бердән ди кеше дә ди, иртәгә нәрсә буласын, нәрсә кәсеп итәсен белми ди. "Ва ма тадри нафсун би айи ардин тамун." Һәм кеше дә ди үзенең кая үләчәген белми ди. Бары тик Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә генә. Күрә бер кеше дә нәрсә хәерлеген белми. Шуңа күрә без һәр вакытта да күңелебез белән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бәйле булырга тиеш. Раббым сорарга, бик каты сынау килде икән, бәла казасыз. Раббым, әгәр менә шушы бәла каза килү дә бит безне гөнаһларыбыздан арындырып, ахирәттә дәрәҗәбезне күтәрүгә сәбәп булырга мөмкин. Без бит белмибез аны. Без уйлыйбыз, бу безгә бик начар дип. Әмма ахирәт көнендә без шатланырга мөмкинбез. Ярый әле шушындый сынау килгән, шушы сынау аркылы Аллаһ Тәгалә менә шушы ахирәттә минем дәрәҗәмне күтәрде. Минем гөнаһларымны ярлыклады һәм шушы бу дөньяда кылган гөнаһлар сәбәпле газап кылып ятмыйм. Чистарткан Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә без шатланырга мөмкинбез. Шуңа күрә бәла каза проблемага ирештек икән, кайгырырга, төшенкелеккә бирергә кирәкми. Ул безне чистарынуга сәбәп була. Әгәр дә инде күтәрә алмаслык инде сынау килде икән, без инде шушы дуганы кыла алабыз. Әмма озын сүзнең кыскасы, мусульман кешесенә үзенә үлем теләргә, үлем өмид итеп яшәргә инде ярамый. Ничек хәдистә килгәнчә инде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә һәр барчабызга да бәрәкәтле, Аллаһ Тәгаләгә итагать итә торган хәерле тормышлар насыйп әйләсен. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне төрле күтәрә алмаслык үзебезгә үлем теләрдәй проблемаларга, бәла казаларга юлыктыра күрмәсен иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең без күтәрә ала торган тәкъдиреннән риза була торган, сабыр булып кына шушы проблемаларны җиңеп чыга торган гына сынаулар насыйп әйләсен. Һәм менә шушы хәдисләр белән без вагазланып, тормышта кулланырга язсын, төшенкелеккә бирелмичә, сабыр булып, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең күңелләребезне бәйләп, аннан инде ярдәм сорап кына шушы проблемаларны үтеп чыгарга насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең нигенә бәла каза килмәсен. Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны ярлыклап, безне паклап, ахирәткә чиста дәрәҗәләребезне тагын да күтәребрәк җәннәтләргә кертергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.